Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. Үйге илтүче юл тапшыру безне бүген Татарстанның халык артисты Флюра Сөләйманованың өенә алып килде. Assalamu alaikum, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Исәнмесез? Башта танышып китик инде, әйме? Исемнәрегез ничек? Әлфия. Минем исемем Булат. Карим. Бик яратышып гаилә корган Габделхак белән Рәйсәнең бер артлы Алсу, Марат, аннан Игзәкләр, Әлфия белән Булат исемле балалары туа. Ләкин бер көнне ишеккә кайгы шакый. Рәйсә бакыйлыкка күчә. 4 бала әтиләре тәрбиясенә кала. Әнигез вафат булганда ничә яшь иде һәм менә ул вакытлар хәтерегездәме? Әлбәттә инде хәтерлибез. Без Булат белән 8 яшьтә идек. Ала апага 16 яшь иде. Ала абыга Маратка 14 яшь иде. Рәйсә апаның дус кызы җырчы Флюра Сөләйманова аларга еш килеп йөри торган була. Әни дустын балалар да бик ачык күңелле, юмарт булганы өчен үз итә. Бер кайчан да безгә килеп кергәндә әйтмидер менә мин артист кеше дип үз-үзен гади гына тотып безгә һәрвакыт күчтәнәш алып кирип шуңа күрә о Флюра апа пришла дип шатланадыр. Килер бер көн шатланып каршы алган Флюра апа әни урынына калыр дип кем уйлаган? Сезнең өегезгә килеп кергән бит инде ул әни буларак ничек дип эндәшә идегез аңа, ничек дип йөртә башладыгыз? Әни белән дуслар иделәр. Шуңа күрә ул безгә таныш кеше иде безгә. Шуңа күрә әни дип дәшергә дә кыенрак булгандыр. Җырчы гомумән күренекле кешеләр язмышы халык күз алдында. Ул чакта Флюра апага да балаларың әни дип әйтәләрме дигән сорауны таныш белешләр еш бирә. Телевидение архивында бу хакта Флюра апаның үзе сөйләгән язмасы сакланган. Тапшыру барышында илешләп әлеге язманы кулландык, чөнки җырчы анда үз язмышының шактый гына истәлекләре белән беренче тапкыр уртаклаша. Әнинең бер генә буласын белсеннәр, әни дип әйтмәсеннәр кирәкми дип мин әйтмәдем, риза булмадым. Балалар әни дип әйтмәделәр. Хәзер менә балалар аныклар үсә башлагач кына Дәвани. Алсуның малае тугач Руслан, шуннан бирле Дәвани булып китте инде ул бөтен кешегә. Әти дә аңа Дәванисе дип дәшә башлады, без дә инде Дәвани дип. Шуңа күрә бөтен кеше Дәвани дип кенә белә аны. Гаиләдә дәү әни дип эндәшә торган булсалар, халык өчен Флюра Сөләйманова яраткан җырчы. Әниемә җырын халыкка беренче ишеттерүче буларак та исеме татар җыр сәнгате тарихына кереп калды. Казакъстанда эшләгән җырында алып кайта ул җырны Казанга. Шушы композитор үзе бирде аны миңа. Шулай итеп ул биргән дә мин җырлаган инде все битте китте. Күңелләрне йомшартырлык итеп җырлаган Флюра апа үзе дә ятим бала. Аңа 2 яшь вакытта әтисе сугышта үлә, 4 яшендә дим ятим кала. Октябрь айы ул, октябрь айында зиратка атмыдылар. Мине кемдер күтәреп алган инде зиратка төшергән дә мин әнигә ябышканмын. Менә кайсыдыр әйтәләр аны, сине кешкә өстерәп алган юк Кәримәсеннән дип. Әнә шулай үзе дә үксез бала булып, әти-әни назын күрми үссә дә, Флюра апаның күңеле катмый. Юк, катыкылы булырга туры килмәде миңа, Аллага шөкер, балалар әтиләренә карап тор инде. Чөнки Габдулхак бик әйбәт булды, ирем бик әйбәт булды. Балаларга да Беренче көннән бер кайчан да чит кеше дип без аны белмәдек, чит кеше кебек. Менә әни булган кеше әни инде ул үзене тапмаса да барыбер безне чит балалар дип үстермәде ул бер кайчан да. Балаларының хәлен Флюрадан гына ишетеп беләдер дип әйтә Габдулхак сөйләгәндә. Әйтә, ничек икәннәрен дип инде. Юк, алай жалт итмәделәр, бернинди
не булмады, сүз булмады дип әйтим соң инде. Гаиләдә үзара аңлашып яшәүнең үзәгендә һич шиксез әни урынына калган Флюра апа торган дип әйтеп була. Кыегын турайтып, ярар инде дип ичпишмаклы сүзләрне түгәрәкләп җибәргән. Балаларның серләрен дә башкаларга шишмәгән. Әтигә серләрне бик әйтеп булмыйдыр инде, әнигә барып сөйлидерек бөтенебез. Дони, ты только папе не говори дип. Андый хәлләрдә булгалады. Тормышта төрлесе була шул. Флюра апа да балаларга мөмкин кадәр ярдәм итәргә тырыша, әмма аларның мөстәкыйльлеген дә шикләми, үз фикерен дә такмый. Үз эшләрендә үзләре эшләделәр алар. Үзләре не булдылар. Нәрсә дип әйтим? Үзләре главный булдылар дип әйтим соң инде. Мин аларга минем Габдулхакның апалары бар иде. Булай мин өйдә генә карап кына утырырга туры килмәде. Мин гастрольдә йөридем бит әле бер туктамый. Ул вакытта. Буларга килгән чакларда. Гомереңнең бер чорында аеруча мөһим карар кылырга, соңыннан үкенмәслек итеп адым ясарга туры килә. Сәламәтлеге шикле ир хатыны, өстәвенә 4 бала әнисе булырга ризалык бирү, кияүгә дә чыкмаган Флюрадан кыюлык та, тәвәккәллек тә, батырлык та таләп итә. Әти дә инвалид кеше 4 бала белән калгач, Дәванега памятник при жизни надо было ставить. 4 балага барды бит ул, 4 балага. Андый кеше бу дөньяда бармы икән, юкмы икән? Ул бердән бер кеше иде шундый. Үз-үзен онытып, әйтергә дә була. Балалар өчен сценасында калдырды, пенсияга чыкты. Балаларны карыйсы бар дип, мәктәпкә җөртәсе бар дип. Флюра апа тиешле еллар өчен, ягъни хезмәт стажы тулу уңайнан ялга чыга. Дөрес, сәхнәдән бөтенләйгә китми. Балалары да кичкенәдән сәнгать әһелләре белән аралашып үсә. Әлбәттә, концертка бара идек, шәшәкләр бирә идек. Ау япкыш тиктерәләр, айтырдыр там-там, 3 метр җиткерәләр, шулай тырдыр там-там, 3 метр җиткерәләр, шулай тырдыр там-там, кеше теләгәнен сөяр, айтырдыр там-там. Флюра апа соңгы көннәренә кадәр балаларының кадер-хөрмәтен тоеп, аларга рәхмәтле булып яшәде. Менә мин, әгәр балалар булмаса, менә кая барыр идем? Аның җырчылар, сәнгать әһелләре, гомумән халык арасында абруе зур булды. Ул безгә эшләгән вакытта шушы яңа җырлар тудырганда да балаларга аеруча бер җылы карашы бар иде аның. Балалар тапшыруын эшләгәндә дә, алар монтажлаган вакытта да, музыка белән билгеләгәндә дә, аның шундый балаларга карата үзенчә бер үзенә генә харыс бер җылылыгы бар иде аның. Ул гомумән кеше белән мөгамәләсе шундый йомшак иде аның. Игелекле. Минемчә ул беркем белән дә орышкан да булмагандыр. Шуңа күрә шушы күңелдәге йомшаклык әле яшь вакыттагы әнисез үсүне булгандырмы, аның мине канына үзенә аңына сеңгән иде ул. Шулай кешегә балалык, шунда әйбәт карау. Шу кадәр кешелекле, киң күңелле, һәр вакыт җылмаючан, яңа җыр иҗат итүчән иде ул. Кызганычка каршы Флюра апа безнең китеп барды. Урыны җәннәттә булсын. Күңелегез түрендә йөрткән сүзләр калдымы? Нәрсә әйтер идегез? Әйтелмәгән сүзләр күп калды инде. Өлгермәдек әйтергә. Ул аны әйтмәсәк дә беләдер, без аны бик рәхмәтле анарга, бик яратабыз аны. Хәзер дә исән булмаса да барыбер дәвани дип һаман телебездән төшми. Бик рәхмәтле без. Аллага шөкер, бездә шундый әни булды. Бик рәхмәтле дә и җәннәтне сорыйбыз, дуа безнең намаздан соң. Мин аны ярата идем. Кызыклы әңгәмәгез өчен Әлфия, Булат, Кәрим, бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, кеше китә, җыры кала дибез. Флюра апа Сөләйманованың да үлемсез җырлары безгә мирас булып калды. Шуның белән тапшыруыбыз тамам. Киләсе очрашуларга кадәр.